Хәерле иртә, мөхтәрәм тамашачылар. Новоспасск бистәсенә чираттагы котлау хаты юллана. Бүген үзенең бик матур юбилеен, җимештәй пешеп җиткән мизгелен, 45 яшь тулу көнен хөрмәтле якташыбыз Гөлнара Мәүлид кызы Мәзитова каршылый. Аны әлеге гүзәл бәйрәме белән ихластан котлап, иң җылы теләкләрен Яңа Терешк авылыннан әтисе Мәүлид Хиялиевич, әнисе Сурия Максутовна, кызы Динара, кияве Рамис, оныгы Ибрагим, кызы Ләйсән, сеңелләре Гөлия, тормыш иптәше Рәис, балалары Лиана һәм Элина, Эльмира, тормыш иптәше Шәфик, балалары Алина, Динар һәм барча туганнары да җиткерәләр. Без үзебезне бик бәхетле әти-әнидән саныйбыз. Чөнки бер артлы безгә Ходай 3 кыз бала бүләк итте. Гаиләбезнең 3 бизәге, 3 апа-сиңел бик тату булып, бала чактан ук матур яшәп килделәр. Менә 9 декабрь көнне яраткан балабыз Гөлнарабызга 45 яшь тула инде. Бүгенге көнгә кадәр ул безнең иң олы таянычыбыз, ышанычыбыз, серләребезне саклый алучы җан юлдашыбыз. Сөеклебез, без сине бик нык яратабыз һәм Аллаһ Тәгаләгә сине безгә бүләк иткәне өчен рәхмәт әйтәбез. Сиңа бары 45 яшь. Бу бит хатын-кызларның дөрестән дә акыл һәм тәҗрибә туплап, шул ук вакытта яшь, гүзәл булып калган иң матур гомер мизгеле. Пешкән җимеш белән юкка гына хатын-кызны бу чорда тиңләмиләр. Раббым сиңа киләчәктә дә саулыклы, исәнлекле гомерләр насыйплар кылсын. Бала-оныкларың бары шатландырып торсыннар. Бәхетең артканнан артсын. Бу якты дөньяда без дә яшьрак күрешеп, аралашып яшик. Бар кылган игелекләрең өчен олы рәхмәт сиңа. 50 түгел, 55 тә түгел, тик үзенчә 45 түгәрәк. Балабыз, синең матур бәйрәмеңне гөр китерик әле бергәләп. Кыз туган ул бигрәк якын икән. Яхшы дус та, төпле сердәш тә. Ярый әле син бар, ышанычлы кеше кирәк чакта киңәшкә. Яшьлек еллары да узып киткән, хатирәләр калган күңелдә. Гомер сукмакларын төрле якка сузган язмыш апа-сиңелгә. Безнең үз гаиләбез бар, синеке дә. Ләкин һаман уртак эшебез. Чөнки бер кан белән гомерлеккә бергә бәйләнешкән кешебез. Мәхәббәтнең җимешләре булып, үсеп җитте 2 кызыгыз. Балаларын диеп, яна көя алга бара гомер юлыгыз. Без бит сине бик тә яратабыз, сыкланабыз, күзләр тимәсен. Кайгы-хәсрәт, шир-сырхаулар бердә сезнең яныгызда йөрмәсен. Балаларның һәрбер уңышына язсын сезгә сөенеп яшәргә. Гомер буйларына Динарам дип, Ләйсәнем дип кенә дәшәргә. Юбилеең котлы булсын якыныбыз. Аралашып яшик, гырләшеп, шатлыкларны бергә уртаклашып, авыр вакытларда берләшеп. Кадерле Гөлнара Мәүлитовна, якыннарыгызның бар теләкләре чынга ашсын. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Бик кадерле генә гомереңә, бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Ходай бәхет өеп, кайгы хәсрәт кенә өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедә икебез, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз. Кадерлегенә гомереңдә үзең кебекләрне эзләмә. Эзләмә син бит берәү генә, башкаларны
өзіңе теңләмә. Яшыл җирдә бүгенгедәй кебек, яшь рәхәт кайгы белмәдек. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз, бик кадерле генә кемгәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз, бик кадерле генә кемгәдә. Бик кадерле генә гомереңнең, оныт әле авыр чакларын.